Булырга теләсәң инде, хәтерең яхшы булу мөһим. Хәтерен ничек яхшырта алабыз? Күп ятлау, шул ук мәктәп заманында ук шигырьләр күбрәк ятларга, мәсәлләр ятларга. Мәсәл инде ул шундый шәп материал, артист эшендә, студент эшендә, чөнки анда шулай ук төрле образларга кирип сөйлисең син. Менә син бер аю буласың, менә син бер керпе буласың, дуңгыз буласың, куян буласың, бегемот буласың һәм башкалар. Шуңа күрә менә бу мәсәлләр өйрәнү, прозалар өйрәнү, күбрәк уку, кешеләр артыннан күзәтү, укытучы биргән бөтен нәрсәне күп кебек сеңдереп бару, булар барысы да мөһим. Ә инде театр училищесына кирергә теләгән балаларга мин инде шуны әйтәм, әлбәттә иҗади конкурска әзер булырга кирәк. Үзеңдән нык юмылмаска, эмоцияләрдән курыкмаска, ямьсез булып күренүдән курыкмаска. Мәсәлән, анда сиңа эт күрсәтергә, пси күрсәтергә кушалар. Кайберәүләр әйтә: "Мин нәрсәгә дүрт аякланыммыни? Нишләп син дүрт аякланмаска тиешсең әле?" Имеш ул ямьсез күренә. Юк, театрда юк андый әйбер. Ямьсез күренәме мин, көлке күренәме мин, матур күренәме мин? Мөһим түгел. Син персонажыңның шундый икәненә инанырга тиешсең. Дүрт аякланырга кирәк икән. Аякланасың инде. Кулыңга йөрергә кирәк икән. Йөрисең. Театр училищесына кергәндә иҗади конкурс. Димәк, шигырь ятларга кирәк, проза ятларга кирәк һәм мәсәл өйрәнергә кирәк. Монысы инде беренче тур. Шушы беренче турны узсаң, икенче турда бию биеп күрсәтергә кирәк, җыр җырлап күрсәтергә кирәк. Уен коралында уйный беләсең икән. Аны да синнән сорамасалар да, мин әле фортепианода уйныйм, уйнап күрсәтсәм ярыймы дип торырга кирәк, чәчрәп торырга кирәк. Ничек дип әйтим, теге әрсезлек бер бәхет диләр. Безнең эштә әзрәк бер әрсез булырга кирәк инде, бераз гына. Шик чама булырга тиеш, әлбәттә. Ул теге кеше башы өстеннән йөрергә кирәк дигән сүз түгел. Шик булырга тиеш, ләкин әрсезлек күпмедер дәрәҗәдә кирәк. Чөнки менә мин шул ак чәчәкләргә килсәк тә, Миләүшә Ләбибовна, продюсерыбыз, мине башта Илһамия образына чакырды. Мин әле башта романны күңелемдә яңартып чыгыйм, аннары җавап бирермен дидем. Яңартып чыктым да Илһамияның җизнәсе белән бер түшәккә ава дигән сүзенә барып җитүгә минем, ой, юк, Миләүшә Ләбибовна, мин баш тартам. Ярый алайса, Диләфрүз ничек сиңа әйтәм? О, менә монысы инде икенче мәсьәлә. Диләфрүз әйтәм, иң ошаган образларның берсе, бик теләп дим. Һәм шулай да әрсезләнеп сорадым. Ә Гөлшаһидәгә кеше табылдымы дидем. Юк шул, менә кастинг оештырабыз. Әллә телисең? Әйтәм, әлбәттә. Ярый, килеп кара шуны теге. Шаныр-шанмаскына. Ярый, теләсәң килеп кара диде. Берәр монолог өйрәнеп килерсең диде. Өйрәнеп килдем, бер кастинг булды. Аннан соң ансы бетте. Аннан икенче кастинг булды, парлашып карадылар инде. Без анда Артем белән дә үзеп куеп карадык, Динар белән дә үзеп куеп карадык, башка этнә театр артистлары. Ягъни безне парлаштырып карадылар. Без бит инде шундый идеаль пар булырга тиеш идек, чөнки без беренче сериядә бергә һәм соңгы сериядә гына бергә. 9 серия буенча без бер-беребез өчен авырып яшибез. Теге җавапсыз бәхетсез мәхәббәт бит инде. Шуңа күрә без бик идеаль күренсен өчен безне шулай итеп бергә карадылар кастингта. Һәм менә шул вакытта мин үҗәтлегемне эшкә җигеп, Гөлшаһидәгә кеше табылдымы әле, табылмадымы әле дип сорамаган булсам, бәлки миңа насыйп булмаган булыр иде Гөлшаһидәне уйнау. Шуңа күрә әрсезлек кайвакыт кирәк безнең профессиядә. Димәк, җыр, бию, аннан соң инде әгәр дә инде теге кабул итү мастерларың бер максат бурыч куя икән, мәсәлән, анда хайван күрсәт, яисә менә мәсәлән миңа әйттеләр. Так, син кич белән клубка чыгарга әзерләнәсең. Карыйсың, ой, күлмәгең үтүкләнмәгән, үтүклә. Ничек инде дим? Ну, ничек? Шулай күз алдыңа китер. Өстәлеңне күз алдыңа китер, күлмәгеңне, үтүгеңне, менә мин күз алдыма китердем инде. Димәк, син бушлык, бер нәрсә юк яныңда, өстәлдә юк. Син менә өстәлеңне күз алдыңа китерәсең, үтүгеңне тыгасың. Һәм монда тыгып розеткага, алганда моннан ала алмыйсың инде син аны, яисә моннан. Димәк, син шул уровеньне инде истә калдырырга тиешсең. Монда игътибарлылык та бик мөһим безнең эштә. Күлмәгеңне монда салдың, монда үтүклисең, аннары бурып салгач, инде ничектер теге тәбәнәгрәк булырга тиеш түгел өстәлең. Ягъни менә шуны да, хәтта беренче курста шундый этюдлар темасы бар, ПФД, память физических действий. Ягъни ул әйбер юк, ә син аны бар дип күз алдыңа китереп, син аны эшләргә тиешсең. Менә шундыйрак бурычлар куярга мөмкиннәр укытучылар училищега кергәндә. Бала инде аны авырсынмыйча, мин булдыралам дип кенә торырга тиеш.